Николаевка районы Зур Чүрекле авылында гомер сөрүче. Безнең өчен бик кадерле булган кешебез, татлы балабыз, яраткан әнием, сөекле сеңелебез, хөрмәтле апабыз Аюпова Галия Мәсутовна иртә белән уянып, матур елмайсын иде дип телибез. Ә елмайыр өчен сәбәп бар. Карагыз әле, көне нинди матур. Шулай булмыйча, бүген бит ул якты дөньяга 51 ел элек туган бәйрәмен каршылый. Дип башлаганнар безнең тапшыруга килгән котлау сәламендә газиз әти-әниегез, улыгыз Илдар, апагыз Нурия тормыш иптәше Әнвәр, апагыз Наилә, энегез Рафик тормыш иптәше Айгөл, племянницаларыгыз Лилия тормыш иптәше Илгиз, Галия, Ләйсән, Камилә, племянникларыгыз Камил, Амир һәм барча туганнарыгыз, дусларыгыз. Сүземне Галия Мәсутовна нинди сыңсыз бәхетле дип башлар идем. Билгеле, бәхет дигән төшенчә барысыныкыда төрле ул. Ләкин иң олы бәхет ул бихисап авырлыклар аша узып булса да, исән имин килеш әти-әниең, балаң, күп санлы туган тумачаларың, дусларың һәм яраткан кешеләрең янында яшәүдер. Сөекле балабыз, кадерле сеңелебез һәм апабыз, гомереңнең бик гүзәл чорына җитештең. Әле картлык чорыңа ерак, көзгегә кара әле, нинди яшь күренәсең. Бар кардәшләрең, дусларың белән аралашып матур гомер кичерәсең. Апабызны без бик тырыш, акыллы, күпләргә үрнәккә куярлык хатын-кыз дип тасвирлар идек. Туган авылы Зур Чүрекледә гына түгел, гомумән бөтен Пенза өлкәсе дә аның йөзен белеп, танып, исемен хөрмәтләп кенә дәшәләр. Галиябез моңа лаеклы да. Тормыш диңгезендә үз гаилә корабын төзеп, якты дөньяга улы Илдарны тудырды. Бар да әйбәт барганда, кызганычка каршы, язмыш үзенең кара төсендә татытты аңа. Бар канатын югалтып, 2013 елда ул тол калды. Ни кадәр генә авыр булса да ул бирешмәде. Баласына карап, аның өчен яшәргә ашыкты. Шөкер, Илдарыбызга бүген инде 32 яшь. Батыр, булдыклы, тырыш егет булып җитешкән баласы әнисенең олы горурлыгы да киләчәк көннәренә якты өмете булып та яши. Галиябез югалту хисен татыгач, тагын да көчле булырга өйрәнде. Ир-ат эшләрендә, хатын-кыз эшләрендә бер ялгызы үз җилкәсендә тартты. Зур булмаса да үз эшен булдырып, тырыш малтабарлар арасына керде. Әкренләп кенә үз бизнесы белән шөгыльләнә башлады. Галия ул харам һәм халал дигәннең нәрсә икәнен ачыктан-ачык аңлый. Һәм гомере буе булай ди. Хәлем әйбәт булып, эшем уңай булса да, садака бирергә кирәк. Хәлең начар булып, эшләрең бармаса да, садака бирергә кирәк. Кеше белән берәр аңлашылмаулык килеп чыкса да, садака бирергә кирәк. Барда тигез, матур барса да, садака бирергә кирәк ди. Шушы принципы белән ул яши дә. Һәр ай сайын балаларга, тол хатыннарга, ятимнәргә садака бирә. Аның авыл җирендә социаль челтәрләрдә ярдәм итәр өчен үз төркемнәре ачык. Әгәр авылда берәр мәет бар икән, ул аларга да садака җыярга чыга. Әгәр берәр афат хәл бар икән, аларга да ярдәм кулы суза. Ә инде илебез күләмендә барган махсус операция башлангач, мобилизацияләнгән егетләребезгә ярдәм итәргә дә беренчеләрдән булып ул төркем булдырды. Аның игелекләрен бер Аллаһ Субханәһу ва Тәгалә үзе урынга куеп, изге гамәл дәфтәренә әҗер савап итеп язса иде. Ул нинди эшкә алынмасын, барысын да булдыра ала төсле. Аның тагын бер матур ягы бар. Ул сабыр кыла белә. Һәм бар авыр вакытыңда да сине тыңлап, үзенең алтын киңәшен бирә. Җылытыр өчен, юатыр өчен сүзен дә таба. Без аңа киңәшләре өчен дә, бар күрсәткән ярдәме өчен дә улы рәхмәтләрне укыйбыз. Балаларыбызны да үз итеп күргәне өчен бик зур рәхмәт. Тормышта нинди генә хәлләр булса да, һаман шундый ук ачык йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле туганыбыз, үз Галиябез булып калуын телибез. Тормыш иптәшең Ильяс белән исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Галиябез каршылый матур туган көннәрен, шатлык истәп бу дөньяга аваз салган мәлләрен.
51 дип борчылма син. Бу бит күп түгел әле. Кадер-хөрмәткә төренеп яшә дә яшә әле. Сыкланырлык гомер юлы үттең тап тидермичә. Яшә алда да татлыбыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Хөрмәтле Галия Мәсутовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алда якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Şadlıklı tuğanı kening, Koyaşның beten nurlарын Әйтерсең жиған кенең, Туған кенең белән көтлі дусларың, туганнарың. Хаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, Әшіңнің мәхәбәті яз башын қайтырады. Туған кенің белән көтлі дусларың, туганнарың. Хаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Şadlıklı